Хатын кыз нинди бар, шундай булырга тиеш. Башымны югалтып яратам, күренмичә генә этлекләремне эшләп йөрим. Мені уяктан идеаль ит. Дөрестлек сөйләп, мин монда бөтен үземнең гөнаһларымны сөйләп бетердем. Бугай син айма. Коткарыгыз мине. Мин Yummy Music лейблыннан китәм. Достар, барыгызга да сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоуның яңа чыгарылышын карыйсыз. Тәмле, сөтле, мәтрүшкәле чәйләрегезне әзерләп куйыгыз. Чөнки бүген бездә ут кунак. Кулда булса, Илгиз Шәйхразиев. Сәлам, Илгиз. Исәмсез. Илгиз Шәйхразиев. Ут чәчле, ут артист. Экстравагант җырчы. Оны кызыл башлыксыз күз алдына да китереп булмый. Җаны, тәне белән иҗат кешесе. Кысла йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Тыныч кына. Тыныч кына. Сезнең күптән түгел генә Yummy Music Band белән үтеп китте сольник концертыгыз. Әйе. Ничегрәк үтеп китте икән ул? Аллага шөкер яхшы үтеп китте. Без Илһам Шакировның искә алу кичәсен үткәрдек, аның җырларын җырладык. Бик күңелле булды, халык җыелды, җырлашып утырдык. Менә шундый бик матур күңелле кичә, мин үзем дә бик рәхәтләнеп шундый үземә дәрт алып, ризык алып җырладым. Менә бит. Мин дә күрдем бик каты күп сторислар, бик каты постлар күрдем сезнең җырларыгыз белән. Кешеләр бик моңланып, бик җылы атмосфера булган икән дип карадым. Әйе. Мин бик шундый шат. Синең менә үзеңнең сольный концерт ясың килә микән? Менә син генә җырлыйсың. Мин андый концертларны ясыйм. Чаллыда булды, Казанда булды. Зур итеп, менә ничектер, беләсеңме, эштә юк кебек түгел, беләсеңме? Кайдыр барам, җырлыйм. Шит шәһәрләрдә дә булгалый концертлар. Ә менә Казанда сирәк була нигәдер. Шул менә Ни өчендер, мин белмим ни өчен. Ул битне концерт ясау алдан ук ниндидер бер әзерләнүләр кирәк. Нәбу трибют концертында, Илһам Шакировның концертында без эшләдек. Аның алдыннан бик күп эш бар, беләсезме? Аны инде оештыручылар гына белә, концертка килеп карап утыргач бик матур ул. Аның эчендә бик зур күңелле һәм авыр эшләр бар. Әзерлекләре. Минем сольный концертымны ала бер эшләр без әле яшь бит әле бүсере минем. Булар ала берсә. Ярый, киләчәктә дуслар, без сезне чакырып калабыз Илгиз Шәйхразиевның сольный концертына. Беләсеңме, менә булай була. Килегез минем сольный концертыма. Әлегә белмим качан, но килегез, әйме? Шулай. Шулай булсын. Мин калса без синең белән күчәргә әзер. Безнең уеныбызга мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекне әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Азактан мин җиңсәм, миңа нәрсә акча, миллионнар. Сиңа миллионнар булачак әлбәттә. Рәхмәт. Алтыннар, миллионнар, бриллиантлар сиңа менә шулай итеп бирәчәкбез. Димәк, башлыйбыз уенны? Киттек. Беренче сорауга күчәбез. Yummy Music сайтында синең фотосурәтең бар. Әлеге фотосурәттә синең башлыгыңның төсе нинди? Синең җавап вариантларың: яшел, сары, зәңгәр яки кызыл. Менә шундыйрак сораулар булачак. Әйе, менә без фотосессия ясаган идек. Минем сары шапка фотосессиягә эләкмәде. Яшел шапка миндә ахрысы юк. Зәңгәр шапка ул минем көндәлек шапкага әйләнде инде соңгы айда. Әйе. Кызыл шапканы мин менә кичә генә бер чарада чыгыш ясадым. Анда менә мин кигән идем кызыл шапканы. Һәм ул кызыл шапка бик яхшы булып чыкты. Без аның белән фотосессия ясаган идек. Минемчә, фотосессиядан шул фотоны куйганнардыр Yummy Music сайтына. Шулай дип уйлыйсың, әйме? Димәк, кызыл башлык синең инде хәзер мәҗлесләргә кия торган шапка. Әйе, ул хәтта миннән дә популяррак булып чыкты, беләсезме? Чынлап әйтәм, аны бөтен кеше сорый, әйе, бөтен
Қоян алдың, мин аны сәләттән алған едім. Сәләттә ул теге санаулығына партия булган күрәсең. Әйе. Менә ул Берсе андай шап, синдә. берсе миндә, әйе. Син бит йолдыз. Син әлеге шапкада йолдыз ясый. Дуслар, дөрес жавап. Кызыл! Беренче сорауга син дөрес җавап бирдең. Рәхмәт. Ярый, без инде хәзер синең белән киләсе сорау күчәбез. Ләкин беренче булып мин синнән сәләт турында сорыйсым килә. Син сәләткә ничек эләктең? Син инде бит хәзер сәләттә ел сайын җыр язасың, әйме? Әйе, без Зарина ел Вильданова сайын белән дә- әйе, Зарина Вильданова, Малси Music. Әйе. Мин без инде менә 5 ел рәттән аларның үзәк җыр гимн дип түгел инде ул, менә үзәк сәләт юнәлешенең җыры итеп без язабыз җырлар. Бик күңелле, үзебезгә дә бик күңелле бу, үзебезгә дә бик күңелле шуның белән шөгыльләнергә, балаларга да ошый. Балаларга да охшый. Әйе. Миңа калса, менә сезнең җырга балалар анда дук китереп бейләр, ул дискә тук ясыйлар, шундый рәхәт, инде атмосфера бит. Искиткеч атмосфера бит анда сәләттә. Мин анда Что? Ладно. безнең ни общий шизофрения башланды. Да. Мин белдем, что син минем волнада. Без синең белән син берәүгә үзең генә түгел. Мин үзем генә түгел бу дөньяда. Кыскасы, сәләт юнәлешен бик нык яратам. Мин анда эләктем иң беренче тапкыр 2011 елда. Кунак булып кына килдем мин анда. Мин шаккаттым андагы энергетикага, андагы балаларның, яшьләрнең янган күзләренә, аларның бүтән дәртләренә. Мин аңлыйм сине, нәрсә турында син сөйлисең, чөнки мин анда үзем бала да булдым, әйдәман да булдым, өлкән әйдәман да булдым. Мин шундый яратам сәләтне, ләкин тагын бер сорау сиңа Ями Music турында сорыйсым килә минем синнән. Ничек эләктең син әлеге лейблга һәм лейблда эшләү шартлары нинди икән? Мин лейблга үзеннән үзе эләктем дип әйтсәң дә була, чөнки мин Ильяс Гафаров белән 2010 елда таныштым. Менә 2010 елның башында ул миңа шалтыратып, Ильяс Гафаров, Иттифак төркеменең солисты, миңа үзе шалтыратып, мине бер мәҗлескә чакырды, әйдә, синең бер-ике җырың бар, безгә килеп җырлар дип. Мин бик шатландым. Соңыннан ул миңа әйтте, әйдә, менә безнең бер җыр бар, шунда син безгә припевны җырласаң дип миңа шулай тәкъдим итте. Аннарсын без ничектер уртак, мин татарча сөйләшәм дә, менә мин иң беренче тапкыр 2010 елда чыгыш ясадым. Без ничектер бер нидә йөрдек. Аннарсын булды инде актерлар йортында. Актерлар йортында анда ачылды студия. Ачылыр алдыннан без ул бүлмәдә булган бөтен әйберне җыештырдык. Менә мине чакыра иде ул, әйдә кил әле, булыш әле. Мин шулай киләдем, булыша идем. Үзеннән үзе, мин аларга булышканга күрә, алар мине үзләре белән алганнардыр. Менә шулай без, Аллага шөкер, бүгенге көнгә хәтле эшлибез. Шартлар нинди? Беләсеңме? Мин бик шатмын. Безнең менә шундый әйтик, шартка дип әйтәйин дәйме, теге тавтология булсын. Без дусларча, без менә теге эш белән генә эшләмибез, без кешеләр белән эшлибез. Беренче чиратта сез бер-берегезгә кеше. Беренче чиратта без бер-беребезгә кеше, без бер-беребезгә дус. Аннарсын гына без кем анда үзенең вазифаларын, кемдер музыкант, кемдер бәлки ярдәмче, кемдер пиарщик, кемдер начальник, кемдер нәрсә, менә без соңыннан гына шулай. Иң беренчедән без без дуслар һәм без почти туганнар. Миңа калса гына түгел, бар кеше дә миңа калсаны күрә. Сезнең менә бу дуслык атмосферагызны, Ями Music Band эчендәге дуслыкны бар кеше дә күрә, һәм ул сезнең җырларыгызда, сезнең иҗатыгызда да күренә. Шундый матур күренеш. Сезгә кул чабабыз. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Татар кызы клибында син авоська тотып, продукция ташыйсың. Әйме, машинада өстәлгә куясың. Менә анда шундый икмәкләр ничә булды икән? Икмәкләр? Әйе. Бу теге пешерелгән инде, әйе. 2, 3, 4 яки 5. Бездә аның стоп кадры бар. Стоп кадры һәм сурәте бар инде. Сурәте бар, әлбәттә. Мин
анда хәтерлим бананнар бар иде. Аха. Анда сосискалар да бар иде. Сосискалар да бар иде, әйе. Сосискалар бар иде. Тагын бер зур гына бер нәрсәдер бар иде. Ул Әйе. кәбестә булган микән, ул баш арбуз микән, дыйы микән. Әйе. Ага, икмәкләр, лепешка инде, әйе. Әйе. Көлшә. Икәүдер. Икәү дип Икәү дип уйлыйм. Мин хәзер җиңелсәм, нәрсәдер эшләргә кирәк була инде. Берниннән дә курыкма. Синең Минемчә- бар гамәл яки дөрестлек, шуңа күрә. Өчәүдер бәлки. Бәлки өчәүдер, бездә күп малай. Өчәү Но анда булса. сез тагын да күбрәк алай дип әйтсәң. Анда анда- андайлы кызлар да бар. Анда егетләр сез Әйе, дүртәме ну, бишәүме анда. Икәү генә барысына да җитмәстер дип уйлыйм мин. Просто без бит аны алганда шуны каты кешегә дип алабыз бит инде. Ике генә лепешка җитми бит Сез анда инде. ничәү? Дүртәү? Биш. Бишәү сез анда. Биш җиткән. Җиткән. Җитмәс. Бишәү дип уйлыйсың. Син хәмиде бутыйсың. Так. Мин сиңа Минемчә бу икәү. шагына Икәү. телим. Матурлык өчен икене мин үзем режиссер булсам, Әйе. анда бит безнең режиссерлар эшләде. Әлбәттә. Громкие рыбы, аларга бик зур итеп сәлам. Әйе, Рәхмәт җегетләр. Тимур Исмаев. Икәү. Икәү. Көлшә. Җавапны алабыз. Бер җавап. Бик тиз алдың әле син. Серле күзләрендә ушак яна, аның нечкә билен җиңел күлмә кышып ала. Аллага шөкер, рәхмәт Илгиз, мин тыңлаган өчен. Без синең белән күчәбез хәзер. Дөрестлек яки гамәлгә. Так, синең хәтта инде. Әзрәк кенә кечкенә мөгезләр чыкты. Илгиз, нәрсә сөйләсәң? Дөреслекме, гамәлме? Беренче булып. Әйдә, дөрестлек все булды, дөрестлек. Син бит инде хәзер Так. русчалаштырып әйткәндә, завидный холостяк. Әйме? Бик завидный инде. Менә шундый ут чәчләрең белән, Әйе. елмаюларың белән, тавышың белән бик завидный инде. Синең хәзер йөрәгең бушмы икән, әллә йөрәгеңне урлаган кыз бармы икән? Минем хәзер йөрәгемне урлаган кыз юк. Эх, Ну, беләсең, мин шундый кеше, мин гомумән гашык булырга яратам. Менә мин аны бер-ике көндә гашык булып йөрергә магу, бер-ике ай гашык булып йөрергә магу. Ул теге не обязательно нидер бер мөнәсәбәтләр булырга тиеш. Гомумән мин аны кешегә әйтмәскә дә мөмкинмен. Үземнең шулай хыяланып йөргәнемне. Менә мин үземне шулай гашык булып, хыялланып йөрергә үземне шулай яратам, шулай йөрергә. Әйе. Әгәр дә инде ниндер бер миңа карата да җавап булса, вообще шәп инде. Идеальный, Идеальный, әйе. Менә бер кызга гашык булып, шул ук вакытта параллель рәвештә икенче кызга да гашык була аласың. Ничегрәк? Беләсең, монда бит гашык булу төрле бер. Менә безнең татар телендә бит ул бар гашык булу, әйме? Әйе. Бар мәхәббәт, гомумән мәхәббәт, әйме? Бар ярату, бар сөю. Дүрт төрле безнең татар телендә шундый любовь дигән сүз дүрт төрле тәрҗемәгә дип әйтик инде, әйме? Яисә мәхәббәт дигән күренеш дүрт төрле нигә. Шуңа күрә гашык булуны мин магу. Бишәү булсыннар. Мин гашык булырга мөмкинмен хәтта мороженыйга, беләсезме? Менә ул шуны хәтта мин аны берәр ел мин аны теге аена бер тапкыр, ике айга бер тапкыр ашап йөрергә мөмкинмен, әйе. Ярату инде яисә мәхәббәт хисе ул бүтән төрле. Бүтән төрле. Ансы инде яратсам кешене булды. Минемчә ул гомерлеккә. Башыңны югалтып яратасың. Башымны югалтып яратам, башымны югалтып яратмасам, нигә гашык булырга кешегә? Нишләп анда нишләп аның белән вообще шөгыльләнергә? Әгәр дә син башыңны югалтып, исереп, җүләрләнеп, шул хискә чуммасаң, ул хис кирәк тә түгел. Кирәк тә түгел дип уйлыйсың. Әйе. Ә синең соңгы мөнәсәбәтләрең ничә ай яки ел булды? Соңгы мөнәсәбәт? Кайчан? Бу инде икенче сорау. Минемчә.
Әйдә менә аннарсын Тагын бер оялашсак? Отсам, әйе. Мин синнән сорармын, әйме? Отылсам, син миннән бу сорауны сорарсың. Ну, ярар, Илгиз. Ярар. Булдымы? Мин синнән сөз алдым бит. Все, алдың, ярар. Булды. Бик кызык сорау. Син әлеге сорауга җавапны белмисең. Шуңа күрә мин аны сиңа бирәм һәм син ялгышасың һәм без тагын синнән дөреслеккә килгән бел алабыз. Сөю клубында син аны АКШта төшердең бит инде, әйме? Әлеге клипта син күгәрченнәрне ничәнче минутта куасың? Бірде 48, бірде 49, 50, 51. Әйе. Мында білесіз, мында выбор, конечно, күп, білесіз. Әлбәттә, 4 сон синең бар. 4 выбор минем. Әйе, рәхәтләнеп сайла. Мында қойсына түрсең дә минемше. Әйдәгіз просто визуально миңа қойсы сан ышый. Әйе. Менә 1, 4 һәм 9, әйме? Қалған соннарға қарағанда, менә барысында бергә кушсаң, күбрәк кебек, әйме? Мәсәлән, мында 1 плюс 4, 5, 5-кә 8-дә ничә була? 13, әйме? Ә иң күбе 1-дә 49 була. Все. Все. 1 плюс 4 плюс 9. Шуны сөйлесең. Булышырмы сиңа? Юк, мен сиңа ышанмыйм. Илгиз! Сөйләштек бит инде, дөрес җавап бирмисең ди. Ну, ярар. Все, булды. Ярар, менә киләсе сорауларга дөрес җавап бирмәйме? Ярар. Ярый. Кытылдым бусында. Кытылдык монсыннан ярар. Синең штрафной соравың бар. Мин аны онытмыйм. Әйе. Менә монсына бәлки син белмәссең дә. Күптән түгел генә. Ничә күгәрчен очты сөю клибында. Ярар, менә белдең бит әле 1-дә 49 дип. Әйе, Аллага әйе. шөкер. Син Мен сиңа күгәрченнәрендә штрафладым. санагансыңдыр, әйме? Санамадым инде күгәрченнәрне. А, Менә киләсе сорауга кирәкле әйберләрне санадым. Әйдә. Шуңа күрә менә аны белерсең икән юкмы? Ярый. Хәситә мюзиклында аэропортта синең өстәлеңдә ничә шәшкә бар иде? Син инде аэропортта утырасың, Әйе. югалып, бер нәрсәдә эшли алмыйсың, күзләрең кызыл, син арыган. Әйе, бар иде шул кинода, әйе. Әйе. Мин йоклыйсы килгән состояние мюзиклда аэропортның синең өстәлендә ничә шәшке бар иде. Так. 6, 7, 8 яки 9. Син шуларны санадыңмы? Әлбәттә, мин аларны менә шитрекләп, әле зурайтып карап утырдым. Кызыл түгәрәкләр белән әле билгеләдем. Минемчә анда 2-3 тән дә күбрәк түгелде кебек хәтерлим. Күпкә күбрәк. Әйдәгез теге ятып калганчы атып кал дигән кебек. Булсын 7. 7 кружка. Әйе. Ярый, 7 дип уйлыйсың, без җавапны алдык. Һәм дөрес җавап. Дөрес җавап. Илгиз. Так. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ничек хәлләрең? Без бит синең белән сорауга хәзер күчәбез. Минемчә синең хәлләрең минекеннән яхшырак хәзер. Бер сүзсез, 100%. Так. Дөреслекяки гамәл? Мин сиңа вәгъдә бирдем. Үземнең Әйе. дөрестлек турында әйтергә. Синең сорауың бар иде. Әйе, соңгы синең гашык булган кешең, синең мөнәсәбәтләрең кашан һәм ничек барды, кашан бетте, бәлки әле бардыр. Бәлки без аны социаль челтәрдә дә таба алырбыз. Юк, беләсез, мин ул яктан гомумән бик күренеп йөрмәскә тырышам.
Шул менә. Бер нәрсә дә күрмәдек. Бик теге күренмичә генә этлекләремне эшләп йөрим беләсез. Кирин генә. Шуңа күрә мин сезгә әйтәм, минем соңгы мөнәсәбәтләр ул бик озак булмады. Бер айдан артык тирәсе. Тик алар бик күңелле булды. Ләкин озак булмады. Әйе, шуны әйтәсем килә. Ни өчен? Чөнки менә мин сезгә әйтәм, яшь барган сайын матурлык, шибәрлек кенә инде менә җитми, әйе. Исерергә, менә гашык булырга, башны югалтырга ул гына җитми. Ничектер эчке дөнья бик күңелле һәм менә ничектер менә бер-береңә менә булай теге туры килү, менә булай туры килеп, менә шулай итеп туры килсә, шестеренкалар эшли башлый. А туры килмәсә, инде ничектер менә сен аңлыйсың, кешене дә интектерәсе килми. Үзеңә дә авырлык аласы килми. Шуңа күрә сез инде саубулашып, рәхмәт дидегез. Елмаешып, саубулашып, кочаклашып, шәп булды бит әйме дип, бер-беребезгә хәйрле юллар теләп. Эй, Аллам. Шундай дуслар булып калгансыз икән. Ә мин бүтән кешеләр белән дә дус булып каласыз. Әйе. Менә безне кызлар карый бит инде, хатын кызлар карый, әйме? Менә синең менә булай итеп син күрсәткән нәмәстәләрен килеп чыксын өчен. Нинди буларга тиеш хатын кыз? Әйтәле. Нинди буларга тиеш хатын кыз? Әйе. Нинди бар, шундый буларга тиеш. Аның теге әйтәләр бит ничек савытына карап капкачы, беләсеңме? Ул Димәк, син туры килергә тиеш аңа. Мин аңа туры килергә тиеш. Һәм ул да миңа юк, ул да. Миңа карата булса, ансы аңлашылды. Мин гомумән әйтәм, хатын кыз нинди бар, шундый буларга тиеш. Мин аңа туры киләме, туры килмиме, ансы 78-нче сорау. Ул үзе-үзенә туры килсә, ул үзе-үзе белән шундый бер яхшы мөнәсәбәттә булса, минемчә ул үзенә ирне дә сайлый ала. Әгәр дә миңа берәр хатын кыз әйтсә, син миңа туры килмисең дип әйтсә, мин аны гашык булсам, әлбәттә инде әзрәк кенә моңсуланып бирергә мөмкинмен. Әгәр дә миңа шулай дип әйтә икән кеше, мин бит аны аңлыйм, мин дә аның белән бәхетле була алмыйм. Һәм ул минем белән бәхетле була алмый. Мин аңа туры килмим икән. Көчләп анда син минем белән буласың. Син минем белән буласың дип анда интектереп йөрергә минем андый гадәтем юк. Үзен дә интектермим, кешен дә интектермим. Аңлашылды. Монысын аңладык. 5 сыйфат әйтәле безгә. 5 сыйфат хатын кыз нинди булырга тиеш? Минем өчен. Синең өчен, шәхсән синең өчен. Менә сиңа ошар өчен. Ай, бу бигрәк шәш төсе бәлки, күз төсе бәлки. Булай әйтәм. Минем өчен ул булырга тиеш ягымлы. Мин хәзер беләсем теге, миңа кажется, минемчә бик популяр булган сүзләрне генә әйтәчәкмен. Матур. Ягымлы. Тыйнак. Ярый. Афу итегез инде, менә шундый минем теге. Менә шундый кирәк инде, афу итегез. Татар ниләре миндәме? Шулай ук юмор булырга тиеш кешедә. Һәм соңгысы иң мөһиме ул миннән акыллырак булырга тиеш. Ләкин менә бу соңгысының тагын бер ике генә теге бер ыргагы, ул аны миңа белдермәскә тиеш. Мин дә аны белергә тиеш, ул да аны белергә тиеш, ләкин ул мин белми дип уйларга тиеш. Ә мин ул минем белгәнне ул белми икән дип уйларга тиеш. Беләсеңме? Менә шундый ни буларга тиеш, минемчә. Ә ул менә бәлеш пешерергә, эшпешмак пешерергә, гомумән тиешме ул? Сине ошатырга, иде ризыклар белән, табын белән көтеп торга син. Ул сиңа мөһимме менә шул факт? Юк, миңа мөһим түгел. Миңа әгәр дә миңа ул кеше белән тыныч икән, мин үземне менә шулай тыныч кына хис итәм икән, менә шул тиеш, иң мөһиме шул. Анда пешерергә, җыештырырга, мен үзем дә җыештырам, үзем дә пешерәм, үземне карый алам, беләсеңме? Ул яктан идеаль ир-ат, дуслар. Мен ул яктан идеаль ир-ат. Шалтыратыгыз 8 тугыз.
Қалған номерларын өзіңіз ойлап бітіріңіз. Әйе. Ярый. Рахмет, бик зор. Сенің әлеге жауабың үшін біз бик қанағат. Бітірдің сен мені. Бітті. Шуның белән онда сораулар бітті. Сиңа вәгъдә бирәм һәм без күчәбез келесі сорауга. Син берничә ел элек чыгыш ясаган идең Карнеги холлда. Әлеге концертлар залының адресы нинди икән? О, қызы. Хәтерлисеңме икән? 7-нче авеню 883-нче йорт, 7-нче авеню 882-нче йорт, 881-нче йорт яки 880-нче йорт. Сені ғымымен біле янына да қалғансың. Әлбәттә. Ага, сің азырек кіні разбрас айтнады было. Анда да ул сиңа булышмыйында, әгәр дә син исеңдә калдырмас. Әйе. Әле уйлаганда безгә сөйләп китә аласың. Монда синең 2 клипың язылды, әйме? Әйе. Bir qara gözlərində həm duyarsın күңел түрендә Біз бардық Нью-Йоркқа, менә шул концерт белән, үзгәреш җиле концерты белән, әйе. Һәм безнең номер бар иде Ильяс Гафаров белән бергә. Менә Ильясны алдылар, мин дә бардым. Һәм Мин Ильяска, біз Ильяс белән уйладык. Так алабыз камера. И төшерәбез бер нәрсә. Алдык та камера, без төшереп йөрдек. Менә бөтен кеше Нью-Йоркта, Нью-Йоркта карап йөрсә Манхэттенда, без Ильяс белән бер-беребезне чыгып йөрдек, төшереп, ду китереп чыгып йөрдек, әйе. Бер генә көн булды безнең буш, без менә мин ул вакытта әзрәк кенә үземне буш карап йөрергә вакыт булды. Һәм мин аны турында жәлләмим, чөнки Әлбәттә, шунда атмосферный видеолар. Шунда атмосферный видеолар чыкты, әйе, мин анда 2 клип һәм бер шундый матур гына бер видео без эшләдек. Сорауга килгәндә? Сорауга килгәндә, ул Карнеги холл янында гына безнең отель иде. Димәк, әлеге отельдан без Отельдан карый алабыз. Нигәдер минем хәтеремдә калган безнең отель минем хәтеремдә калган без торган отель шул Карнеги холлның каршысында иде, урамның икенче ягында инде. Һәм ул Жипсон иде, менә 882. Бәлки американчылар алай ук башларын уйламыйлардыр. Бездә генә бит ул бер якта Жипсоннар икенче якта токсаннар урамда. Ләкин мин шулай дип уйлап, безнең йорт 882 булса, мәсәлән, аларныкы 883 наверное, тегендәрәк иде ул. Тыякка табарак. 883 булсын. 883-нче йортны алабыз да без. Һәм бер җавап. Ну, ләкин син дөрес уйладың. Дөрес уйладым. Әйе. Әзрәк кенә дөреслекмәгәнмен. Әйе. Шут кенә. Безгә шул кирәк. Сиңа да кызык була, безгә дә кызык була, тамашачыларыбыз сезгә дә кызык була. Күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә? Сойлыйбыз инде хәзер. Дөрестлек сөйләп, мин монда бөтен үземнең гөнаһларымны сөйләп бетердем бугай сиңа, әйме? Чүткенә битәр булды. Әйе, чүткенә булды. Шуңа күрә әйдә гамәл булсын. Гамәл сойлыйбыз. Мин куркам инде әлбәттә, синнән дә инде гамәлләр килеп чыгарга мөмкин. Бәлки. Мин ризамын гамәлгә. Димәк, сиңа гамәл. Давай. Син инде әзер, әйме? Ями Music бендына шалтыратып, мин сезнең белән контрактны бозам дип әйтергә. Һәм инде анда үзегез шәнчик сөйләшәсез, инде приколлар бар. Шуннап та шалтыратып әйтергә миңа. Әйе. Ями Music'тан китәм дип. Әйе. Аннары син шалтыратырсың, әйтерсең мин шут итеп. Әгәр дә миңа һәм мин Ильяска шалтыратам да, миңа Ильяска әйтсә, ну ярар тогда без күптән сиңа әйтергә теләгән дип әйтсә. Аннан прикол вышел из-под контроля. Миңа китергә кирәк булачак дип шундан соң. Но синең аннары соң сольный концертларыңа, сольный турларыңа юл ачыла. Күрәсеңме? Алар белән дә ачык, аларсыз да ачык дигән кебек миңа аннан бик нитми. Ну әйдәгез миңа телефонны бирегез алайса. Хәзер мин шалтыратам Илнарга. Илнар ул безнең Ями Music бендның директоры. Бик әйбәт кеше. Бик әйбәт кеше. Туры килә. Бендның безнең.
Шунда Дай жиыласың. жарар. Кетті келді. Мен қорқам, просто алар мен потом әйтмәселәр, ярар. Біз бит инде шояртабыз гына. Шоян ТВ дип анасын без шылдыратачакбыз. Шоян ТВда мен келдик ите шоуда дип. Шояртып кына не увольните меня дип. Ну мен сразу әйтәм инде башта. Анарасын әйтерсең. Ау хәтересен әйтә башласа. Без кисәбез. Иә. Син аны пранк дип әйтмә. Вот кому вы звоните, не дослед. Вы по срочному вопросу? Алло, вы тут? Бәтәш. Алло. Я слушаю. Что вы сказали? Автоответчик. Автоответчик мен. Погромче, пожалуйста. Берсе дә минем белән сөйләшәсе килми. Менә китәргә кирәк ахырсы. Бәлки алар Исламга бәлки син шылдырат исламга әйдә киттек бергә дип. Без синең белән Так, шоу булмады бу. ахырында шылдырата, тагын бер тапкыр шылдырата. Әйдә, тагын бер тапкыр шалтыратып карыйк да. Соңрак или алар миңа кире шалтыратсалар, Яки алар сиңа кирәк шылдырата. мин алам трубканы. Әйе. Һәм Һәм без- аннан образга кирип мин лейблдан китәргә булдым битәсең. Ярар. Менә шул сүзне әйтәм. Киттек әйдә. Киттек, дәвам итәбез, киләсе сорауга күчәбез. Топ җырында топ сүзе ничә тапкыр кабатлана? Синең җавап Мен бирә. шутлый алам бит, әйме? Әлбәттә син О, җырлый да аласың. 26 тапкыр. 26, 27, 28 яки 29. Син менә улык кына әйтеп Нәкъ атасың. шулай. Миңа ләгергә авыр булсын. Авыррак булсын. Так. Мен җырлый алам бит, әйме? Рәхәтләнеп. Җир искәндә куян, бирә. Анда юк инде, әйме? Тап бәхетеңне, күңелдә бар ул тап бәхетеңне. Әйтерсең дә ул тап бәхетеңне. Син иртә тап бәхетеңне. Бар ул тап бәхетеңне. Син тап бәхетеңне. Күңелдә бар ул тап бәхетеңне. Син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул. 8 булды, әйме? 8 түгел, 9 тапкыр. 8-ге 9 ничә була? 8-ге 9 тапкырлагач, Юк, кушкач кушкач. 17. 17. Пока не сходятся. 17. 17-ге 8-не? 17-ге 8-не кушкач, син минем математиканы тикшерергә булдың. Әйе, 17-ге 8-не 25. Тагын берәү җитми. Бәлки ахырында тагын әйтеп куясың. Тап. Тап. 26. 26 дип уйлыйсың. Дә син бик куандың әле, юк алай Нәрсә? уйламыйм. Юк, мен сиңа, но син инде хәзер гамәлдә кылдың, дөреслектә әйттең. Мин сиңа хәзер булышам инде. Әйе, 26 булсын. Всё. Дуслар, җавапны алдык һәм бер җавап. Мин менә шундырак әзрәк кенә коварный. Гафу Илгиз, гафу. Мин хәзер куркам инде. Гамәлне әйтергәме, дөреслекне сөйләргәме сиңа? Әйдә. Әйдә, дөреслекме? Гамәлме? Нәрсә сөйлисең? Дөреслек. Дөреслек. Син дөреслек сөйләдең, сиңа дөреслеккә менә нинди сорау? Син качма, барысы да әйбәт. Куркма. Сезнең лейблда үзегезнең тусыгыз бар, әйме? Әйе. Менә сез һәрбер җирдә бергә, сез шундый дуслар, шундый барыгызда да җылы атмосфера сезнең группада. Менә сезнең тусыгызга туры килмәгән кешеләр бармы икән татар эстрадасында? Менә ул безнең вайбка, безнең настроениягә туры килми дигән нәрсә. Мин аны исемен әйтергә тиешме, яисә ул кеше ниндирәк дип әйтергә тиешме? Исеме. Исемен. Кирәк. Мин ул кешеләрнең, андый кешене, гомумән кешене мин собирательный образ, әйме? Әйе. Җыелма образ. Мин аның күңел сыйфатларын, белмим, кеше буларак сыйфатларын сурәтләп әйтергә мөмкинмен. Если булай алсаң, Шалтыраталармы? ул миңа шалтырата Ильяс Гафаров. Әзерме? Әзерме без? Давайте. Әзер. Громкий сөз. Китәсем килә лейблдан. Алло, Ильяс. Да. Сәлам. Хәлләрең ничек? Нормально? Ага, сөйләшә аласыңмы? Да. На мен
студияға жинайдым. Қара әлі, Ильяс, мен сен айтмақшы едім, мен Yummy Music лейблынан кетем. Неге? Ну шулай енді мында Ильяс дешік. Неше кетесің? Ақша жетмей. Ильгез! Мен ақша жетмей. Знаете, сега ақша жетпей сені барсыңнан көбірек аласың. Ильяс. Қысқасы, мен бір қайда кетмеймін, ғафу ет, пожалуйста, бұл шутка. Яра, сен неше шақыртқаныңсың? Міне мені мында Айгүл деген бір алып барушы қыз мені интіктіріп шундай жаза берді, щоб мен сен ашуа деп шалтыратып айттым. Болып шықмады енді пранк. Зато бүтінісі білді, что мен барысынан да көбірек ақша ашынайын. Нәқ шулай. Яра, Ильяс, рахмет, ема, давай, пока. Давай, оңышлар. Көптен бұлай көрген жоқ еді, рахмет. Так, ненде сұрау еді? Міне бізді бөлдігінде қазір сіздің сырларыңызны әзірек кіне. Ай. Әзірек кіне ишік ашылды. Яры, біз сенің білен қалған едік сұрауда, сіздің тосығызға кіре аламы, кіші, юқ мұ кіші деп емем, татар эстрадасынан. Меңа сенің бір жауабың керек. Ол бір сөзден тұра. Менің сұрауыма, сіздің тосығызға кіре алмай тұрған артист татар эстрадасынан бар ма деген сұрауыма, бар или юқ деп жауап бер. Бітті шының білен сенен? Бар. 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 Амалар көп. Yok, şınap, көңілі, шын көңілі музыкант мен тегі жыршы демеймі, а музыкантлар біздің татар эстрадасында көп түгіл. Мен шуны айтасым керек. Шулғына. Yummy Music лейблында анда шын мағынасында мен хатта өзім қорқамалардан алар шундай музыканттар алар, зор, шундай міне әйтті бітіргіз солар менің үшін алар таулар көбек білесің. Мен өзім де алардан қорқам, шуңа көре алар арасында шылай қысқа берекегіне ерем. Алар арасында көбірек ақша әшләп та ересің. Жыл таулар арасында. Ол тауларда мен ада қиыла әзірек қиыла. Яры, рахмет сеңа, мек зор. Рахмет сеңа әлеге жауабың үшін. Біз сенің білен көшеміз келесі сұрауға. Ayarez.ru сайтында сенің биографияң бар. Һәм анда сенің яратып оқыған дәріслерің санала. Дәріслер? Әйе. Мәктәптә оқыған? Мәктәптә оқыған. Әйе. Алар арасында менің списоктан енді қойсысы юқ. География, ИЗО, астрономия, биология. Ну, мен білем бұл сұрауға жауапны. Мен дұрыс жауап берсем, сеңа жаза ейсе дұрыслік болашақ ма? Айда? Білесің ме? Ярар, сен менен бір сұрау сұрай аласың. Болды. ИЗО. Мен яратайым географияны, яратайым астрономияны, һәм биологияны. ИЗО мен қатырламын. Жыр дәрісі сеңа кірадыр еме? Жыр дәрісі кірайды, ие. Болды? Дұрыс жауап? Болды. Жауапны алдық. Біз сенен. ИЗО! Так, менен сеңа сұрау. Бірінші тапқыр. Дұрыслік, әйме? Әйде, дұрыслік болсын. Әйде, дұрыслік болсын. Ненде сұрау, ненде сұрау. Қорқыныш, шынды түгі. Әйе, қорқыныш ол. Так, мен білмеймін, ненде сұрау айтыр. Әйде, сен Мен шуңа көрі әзірленерге керек. Менем кебек, әзірленерге керек сіңа. Ну, яр, әйде, аға деген сұрау. Сеніңше, сенің янында болған кіші үшін, ер болсын ма, егіт болсын ма, сенің янында болған кіші үшін, сен ненде боларға тейіш? Мен ненде боларға тейіш? Әйе. Мінесін мен ұстауға бұрды. Сен ненде боларға тейіш? Мен ненде боларға тейіш? Тыңлағыз, еме? Кім анда? Кімдер бар ма? Мен собыр боларға тейіш. Бұл менің үшін дә бек мүхим болған сифатлар енді. Собыр боларға тейіш.
Өйне дүртәү, бишәү итәрәк кирәк. Биш сабыр. Сабыр булырга тиеш. Өйдәге чисталыкны тутырга тиеш. Чиста итеп өйне. Әзмәс ризыкларда пешерсән әйбәт була. Көн сайын дип әйтмим. Һәм ашык булырга тиеш. Ашык. Эмоциональ яктан, мораль яктан, минем хәләтем нинди икәнен мин күрсәтергә, сөйләшергә теләр идем. Яшермичә. Яшермичә, Уйнамыйча, менә теге яшереп, әйтмичә йөреп түгел. Мәсәлән, әгәр дә минем кәефем юк икән, мин елмаеп йөрергә теләмәс идем. Кәефем юк икән. Дип әйтергә тиешсең. Все Юк, аңлашылды. кәефсезләнә менә шулай муксыланып утырсам, әйбәт булыр. Мотор була, нигә кәефсездән? Кәефем юк дип утырга. Әйе, все. Һәм соңгысы, һәм иң мөһиме, Карале, мин сиңа подсказка бирәм, ярыймы? Ярыймы? Менә барысы да булды, әйме? Ну әлбәттә, мин инде ансыз күз алдыма да китермим минем мөнәсәбәтләремне. Әлбәттә, зур мәхәббәт булырга тиеш. Менә бу әлеге кичкенә бармак шикелле түгел, зур бармак кебек. Әлбәттә, мәхәббәт булырга тиеш. Мин аны турында уйламадым. Рәхмәт. Достлар, бу шундый дулкынландыргыч, беләсезме? Менә хәзер аңладыңмы минем ничек? Аңладым, синең урында да булып карадым. Мин әлеге шоуга яңа сәхифә өстим. Мин әлеге сәхифәдә безнең кунакларыбыздан безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алыр идегез дигән сорау бирәм. Нинди теләкләр әйтә алыр идең? Яшьләр, мин сезгә телим шуны. Курыкмагыз, хыялланыгыз. Барысында нәрсә телисез, шуны эшләгез. Яхшы нидә мәгънәсендә инде. Безнең республикабызда бүтән шартлар да моның өчен тудырылган. Без беркемне дә беркашан да мин үзем хәтерем без гаипләмибез беркемне дә. Ялгышыгыз. Ялгышуның иң яхшысы ул аны төзәткән ялгышу. Шуңа күрә хыялланыгыз, матур булыгыз, сәламәт булыгыз. Һәм алга таба курыкмыйча атлагыз. Әлбәттә, Шаян ТВ каналын карагыз. Әйе. Дуслар, безнең кызыклы рәхәт шоубыз ахырына килеп җитте, ләкин әле ул тәмамланмады. Минем сиңа бер матур бүләгем бар. Мин сиңа миллионнар, бриллиантлар сиңа вәгъдә бирдем бит, әйме? Әйе. Менә синең миллионнарың, алтыннарың. Әйе. Менә синең алтыннарың, менә шул үзең кебек якты ут кәнәфи сиңа бүләк. Ой, рәхмәт. Бу нәрсә бу? Безнең матур шоубызны әлеге кәнәфигә карап, искә алып, менә шулай. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт үзеңә вакыт табып килгәнең өчен, сорауларга дөрес җавап биргәнең өчен, бик безнең белән ихлас булганың өчен. Ходи, ихлас булганың өчен рәхмәт. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Сиңа уңышлар теләп калабыз без. Инде сез, дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз, комментарийлар языгыз, кайсы артистны көтеп каласыз. Тагын бер комментарий языгыз, беләсезме нинди? Мин Илгизгә нинди сорау бирми калдым. Нәрсә дип уйлыйсыз? Аларны да комментарийларга языгыз, безгә лайклар куегыз. Без сезнең белән саулашабыз. Хуш-хуш.